Урал җәмгыяте уңганнары елдагы шәһәр сәгатенең кадерен белеп, уңышның бертүген дә югалтмый җыйнап алу бурычын төгәл үтәп, мал азыгын вакытында хәзерләп, бүгенге көндә техниканы сакка кую белән мәшгуль. Без җәмгыять җирлегендә булганда кукурузның соңгы гектарларында эш кайный иде. Бүгенге көндә безнең җәмгыятьтә, Урал җәмгыятендә соңгы культуралар булып инде кукуруз ябыз. 151 гектарда басуда менә бүгенге көндә 3 тонн һәм 6 КАМАЗ автомобиле ямга ташыйбыз кукурузны, һәм анда инде безнең 2 ЖСП итеп тапап инде. Шуннан соң шул параллельно бара безнең 2 смена белән җир эшкәртү, сөрү, шу кукуруз җирләре менә сөреп бетереп барабыз. Һәм инде параллельно бара инде глубоколлективлар белән тоже җир эшкәртәбез инде. Аны уруда 3 Дон 680 комбайны катнашты. Узак еллар дәвамында тырыш хезмәт салучы тәҗрибәле механизаторлар Илдар Әхмәтов, Марс Муллагалиев, Әнфәл Ахунов техниканы җитештерүчәнле файдаланды. Инде комбайнчыларның югары эшчәнлеге шоферлар һәм тракторчыларның оешкан төстә эшләүләренә бәйле. Аларның тырышлыгын басу юлларыннан ферма ягына агылучы йөк төягән КАМАЗлар, тракторлар исбатлый. Масса ферма янындагы быел эшләнгән һәрберсе 2600 тонна сыешлы 2 яңа силос базына салынды. Аны ташуда Рәсүл Мостаяпов, Илнар Әсәдуллин, Венер Бахманов, Илдус Мирзаянов, Тимирсәлих Кәримов, Радик Ямалетдинов, Рәмил Галиев, Динар Хафизов кебек водительләр активлык күрсәтте. Көндәлек 9-10 мең центнер кукурузны силоска салып таптатып яхшылап ию Рәфис Габбасов, Радик Шәйхлисламов, Альберт Иванов, Венер Ибрагимов кебек уңганнар җаваплылыгында иде. Бушаган кукуруз басулары комбайннар артыннан ук К700 тракторлары белән эшкәртелеп барды. Бу эшне Рөстәм Габдуллин, Ринат Хәйретдинов, Рәфис Кашапов, Эльвир Шәйхлисламов кебек үз хезмәтләре белән җитәкчелекнең ышанычын күп тапкырлар раслаган механизаторлар 2 сменада башкарып чыкты. Район Мая газетының махсус хәбәрчесе Лилия Юсупова, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.